Рамадан айы урада тоту күбрәк тәүбә кылуу, төнгө намаздар укуу, садакка таратуу, Коръән укуу айы. Был айда үзен мусулман дип тапкан һәр кеше мотлак рәвештә урада тотырга тиеш. Авырлы я имендүсе катындарга, сәфәрдә булгандарга, сирлеләргә ураданан баш тартуу рөхсәт ителә. Бернинди сәбәпһез ураданы калдыруу олы гунах. Шулай ук ураданы Рамадан айы буена тотырга кирәк, ягъни 29 яки 30 көн буена. Айдың башында, уртаһында, адагында берничә көнләп түгел. Рамадан айында урада yerine yetip тоткырылганда гына камил ханала һәм Аллаһ тарафынан кабул ителә. Безнең калала 5 иман йорты бар. Шулар арасыннан Тәкъва мәсҗиде үзәк булып исәпләнә һәм уның ишеге һәр кем өчен ачык. Мәсҗидләрдә көндә кис тәравих намазлары укыла. Инде быел фитр садакаһы дин назараттың фәтвәһенә ярашлы һәр бер кеше башына, ягъни гаиләләргә һәр бер кеше башына 150 сумнан туры килә. Шуңа күрә бу фитр садакаһында ямагат һуңга калдырмайык. Ато безнең халыкта шундай бер мисал бар. Һуңгы көнгә хәттем калдыра. Уны бит әле аны алгас таратырга кирәк. Шуңа күрә инде әгәр дә фитр садака бирергә теләй икән, карагыз, арагызда, якыннарыгызда, күршеләрегездә, туганнарыгыз арасында мохтаҗ яшәүче кешеләр булу ихтимал, бик күп гаиләле балалар, гаиләләр бар. Шуларда иң беренче шулардан без башларга тиешле. Шуңа күрә, хөрмәтле кардәшләр, килеп әйткән Рамадан айы белән тәбрик итәбез. 2 апрель таң атмас борын торып, ашап эсеп, сәхәр эсеп, ният итеп урда тотырга Алла Тәгалә һәрбергә көч-куәт бирһә. Урада тотудың тагы бер максаты ихтияр көчен арттыру. Ихтияр көче нык булганда адәм балаһы күп нәмәгә ирешә ала. Рамадан айында кеше күбрәк изге эшләргә ынтылып, насар эштән ары торырга тиеш. Рух ныклыгы, ихтияр көче күп авырлыктарда йөреп сыгырга ярдәм итә, күңел төшкенлегеннән аралай. Рамадан айында адәм балаһы шулай ук ихласлыкка өйрәнә. Чөнки урада тотудың төп шарты ихлас ният. Без ураданы ихлас күңелдән тик Аллаһ Тәгалә өчен тотырга, ошый нияттәр көн һәйин яңгырып торырга тиеш. Бөтә гамәлләрдә ихлас күңелдән эшләнүе, уларның кабул булуы өчен төп шарт. Фәрваз Рафиков, Ниязмир Хайдаров, Любовь Карпова, Яңалыктар.